Құтқарушылар іші Түбән Кама районында 3 янғын шыққан. Ертеге ел, бұйыл Құрбан бейрәмі 21 августа белгілеп өтіле. Өзіншелікле дата 18.08.2018 күні Түбән Камада 26 пар язылышты. НТР каналы өз ішін дәуам ете, сіз яңалықтар тапшыруын қарайсыз. Студияда Гүлия Ниғматуллина, қайырлы кеш. 2019 жылда Түбән Камада 2 балалар бақшасы түзілешек. 35-ші һәм 49-ші микрорайондарда. Бу хакта бүген эшлекле дүшәмбе чыгышында Айдар Метшин хәбәр итте. Шулай ук шәһәр мәрәҗәй айларында башкарылган проектлар турында да сөйләде. 2-нче балалар поликлиникасы белән перинаталь үзәкле балалар шәһәр хастаханәсе, яш үсмерләр клубы, Великий автошәһәрчеге, Притяжение арт үзәге, Красный Круч бистәсендәге мәдәният йорты, шәһәр пляжының 2-нче өлеше яңартылды. Капиталь ремонт программасы зур юлларга да үтеп керде. Красный Круч белән Сүбәләк трассасы. Быйыл шәһәр суды яңа биналы, камаланы бассейнлы булды. 1 сентябрьдән 47-нче микрорайонда яңа мәктәпкә шәмәгариф учреждениесе белән мәктәп балаларны кабул итәчәк. Шәһәр башлыгы экология темасына да кагылды. Исегезгә төшерәм, август уртасында Түбән Камалар атмосферадагы начар искә зурланды. Түбән Каманың 19 нуктасыннан һава пробалары алынды. Зарарлы матдәләрнең тиешле күрсәткечтән күбрәк булуы ачыкланды. Айдар Метшин гаеплеләр үз язаларын алачак дип белдерде. Узган елларда Түбән Кама районында 3 янгын очрагы теркәлә. Төнле Карабельный роща бакчачылык ширкәтендә йорт яна. Барлыгы 15 квадрат метр зыян күрә. Вакыйга урынына коткаручылар 10 минут ичендә килә. Ялкынны тиз арада сүндерәләр. Балчыклы авылында Каралты районы. Бу вакытта эшчеләр түбә ремонтлый торган булалар. Аңа су үткән, яңгыр тамган җиргә электр щит туры килгән. Ялкынны тиз сүндерәләр. Зыян күрүчеләр юк. 30 елға яқын ремонтсыз 29-ші мәктәптә түбә ямау эшләре башланды. Яңғыр сулары үту сәбәпле диварлар инде сорғайы бетә. Ниһайәт, быйыл әлеге мәсьәлә хәл ителәчәк. Планлаштырылған эшләрдән кышкы бакча тәрәзәләрен алыштыру, вентиляция шахтасын да яңарту. Барлык эшләр 1 сентябрьгә төгәлләнергә тиеш. Иртәге Құрбан гаете 21 августа мусульман кардәшләрне шәһәр һәм район мәчетләренә бәйрәмгә чакыралар. Сатуга 750 ләп сарык тәкъдим ителәчәк. Алар Татарстанның төрле шәһәрләреннән кайтарыла. Шул исәптән Түбән Кама районыннан да. Әйтергә кирәк, Құрбан өчен сау-сәләмәт һәм карт булмаган мал гына сайлана. Вәлиевләр ғойләсе 10 йылдан артық сарықлар үшіту білән шығылләнә. Ғайетке яздан юзер баш үстерәләр. Бейрәмге молларының иң яхшы сығына шалына. Мүгізі сынған, құлағы кесілген көпшілік тішләрі болмағанлар Құрбанға ярамый. Шулайық бір ой алдан алар ветеринар текшіруді өте. Құрбан ғайетінә туры керілік, туры кетірілік сарықлар сәләмәт, таза боларға тиешләр, аяқсыз қолсыз болмасқа тиешләр, мүгізсіз болмасқа тиешләр. Дүресірек әйткәндә, менә тумыштан сарык бәрәне ничек туя, шулай үскәнче дә шулай зур булырга тиеш. Гарип булмыйча. Һәм инде таза симез булырга тиеш. Құрбанлықларыны аларға деп Вәлиевләр хужалығына Түбән Кама районының түрлі ауылларынан киләләр. Иті тәмле болғаш сатып алушы ізлесі йоқ. Кішілер өзләре дә сұрашып таба ди ғойлә башлығы. Құрбанчылыға урыннарыны инде әзірләгәннәр. Керек болса, итін дә тунап жібәрәләр. Сарықларға заказлар ала башладық. Һәр бер кеше шалтыратып, үзенә кирәкле сарықны сарыққа язылып қоялар. Һәм инде шушында килгән көнне, ураза гаете көнне һәрбер кеше килеп, үзенең сарыгын алып, бездә инде шалу мәҗлесе дә оештырылган. Килеп шалып, итеңне алып китәләр инде шундый бик җайлы мәҗлес. Үзебез кертеп бирәбез. Шулай ук безнең шушы җирдә оештырылган коймак белән чәй ишү. Чөнки ерактан һәм дә шушы яклардан килгән кунаклар бит көтеп торганда, тәмле коймак белән чәй ишергә дә мөмкинлекләре булсын өчен. Құрбан бейрәме күнне шәһәр һәм район мәчетләрендә дә мөселман кардәшләрне көтеп калалар. Быйыл сатуга 750 ләп сарык тәкъдим ителәчәк. Алар Татарстанның төрле шәһәрләреннән кайтарыла. Шул исәптән Түбән Кама районыннан да. Билгеле булганча, ит 3 өлешкә бүленә. Шуларның берсе туганнарга, икенчесе гаиләгә һәм өченчесе мохтаҗларга тапшырыла. Икенче көнне безнең гадәттәгечә иртәнге сәгать 10-да инвалидлар, сукырлар өчен без табын әзерләйбез. 200-гә якын безнең инвалидлар киләчәк, аларга
плов пішіріп, салатлар, шейлер әзірліп, енді көркен мәжіліс ұздырып, аларына ұзата шақпыз. 21 август күні бейрем намазлары барлық мешітлерді де оқылашақ. Ғайет ертенгі 7 тұлып, 15 минут кеткеш бейрем вағазы білен башланашақ. Ғайет 3 күн дауам етешақ. Бүгін Нефтехимик клубы футболшылары Надежда интернат мәктәбінде тәрбиеленуші балалар янына қонаққа келді. Оларының мақсаты физик мүмкіндіктері шикілі сабыйларының көңілін көріп, бөлеклер тапшыру. Бұл футбол тубы шарф һәм мақсус тамға. Бүгін Надежда үзегінде 80-нен артық бала тәрбиелене. Білім берушілер білдіргенше, мұндай ұшырашу уақытында алған хис кешірушілер оларның сәлеметтіктеріне оңай тәсір етті. Шуңа да спортшылар інәне достары янына еш келерге уәде етті. Балалар бүгін бик шат, бүгін бик көңілі ойнадылар, таныштылар. Футбол ойнарының орынлары біле таныштылар, бик көңілі уақыт өткәділер. Август ойы әлек-әліктен ғайлы құру тойлар өткеру үшін ең қолай ой саналған. Бүгінгі күнді де әлігі традиция дәуам етіп, август ойы язылышу үшін ең популяр ой болып тұра. Әбұйыл ісі әлігі ойға өзіншәліклі даты 18-08-2018 датысы да тұры келі. Әлбәтті, яңа үйленушілерінің көбісі әлігі істәлікілі датыны той күні боларақ белгілі бұтарге әттілейм. Түбен қамы ела тантаналар үртінде бұл күнді 26 пар өз никахларын тіркеді. Үйленушілерінің көп болу себепті бұл күнді бігіде қызметкерлерінің үш сағатын кешкі 8-ге қадар ұзайттылар. Әхәзір Татарстанда әмші тілерді ғымыр етуші милләттәшілер тұрмышындағы мүхим бақиғалар білен танышырға бақыт жетті. Иқтибарығызға Татар дүниесі рубриксін тәқдим етебіз. Татарстанда 2 үр яңа мәшет ашылаша. Бүгін Шермішенің Амур яғында түзілген ғибәдәт йұрты өз ішіклерін ашырға тиеш. Оның монарасы 2016 жылының ноябр ойында қойылған еді. Ол 350 шамасы кішіге есепләне. Ертеге ісі Әлметрінің Миңнебай станциясында дин йұрты ашылаша. Оның негізіне бірінші тош 2015 жылда солына. Ол халқы құрбанғайтын бірді қоршы олар деп күтіле. Қызыл Байрақ ауылында Солих Сәйдешев істелігіне бұғышланған сәңғәт бейрәмі өтті. Оны тонтаналы рәуіште Татарстанның от қазанған артистлары Ромил Вежиев һәм Олсу Каюмова ашып жіберді. Олар бейрәмнің тіп ол барушылары болды. Концерт барышында татар профессиональ музыкасына негіз салушы композиторның ижаты һәм тұрмыш юлы яқтыртылды. Новосибирск шәһәрендә татар яшьләренең Сибир фестивале булачак. Чарада 18 яшьтән 35-ке кадәр булган һәр татар кешесе катнаша ала. Программада танышу кичәсе, актерлык осталыгы буенча мастер-класслар, татар биюләре, декоратив гамәли иҗат, кулинария, татар телле дәресләре һәм башка бик күп кызыклы чаралар каралган. Әгер дә сезнең сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Фотоларны WhatsApp-ка да җибәрә аласыз. Аның номеры 89179373077. Шалтыратулар тәүлек әйләнәсе кабул ителә. Кичке 7-дә исә яңалыкларның рус телендәге чыгарылышын карарга онытмагыз. Энтер каналы белән бергә булыгыз. Бүгінгі мен шулар, мен Гүлия Нигматуллина сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Кичләрегез хәерле үтсен. Егерме бірінші августа Түбен Камада айзушан бұлтлы күн. Күндіз температура 23, түнде 14 градус жылы болашақ. Атмосфера басымы Түркіміш бағанасының 747 миллиметрін тәшкіл етті. Атна ақырына біраз суыта шақ, яңғырлар күтілі.